Зәңгәр күктә яқты кояш балкый. Сибеп җиргә алтын нурларын, әниемнең елмаюын күрәм, сузып миңа йомшак кулларын. Мин кайтырмын. Кайтыр юлым сиңа каршы, ал син шаян кызыңны. Синең өчен әни гел нәни мин. Бик сагындым инде үзеңне. Мин сизәмен тәмле кыймак исен. Самавары инде кайныйдыр. Карашларын әни безне көтә-көтә ерак юлдан бер дә алмыйдыр. Кайтып барам, якыная арам. Мин бит бүген шундый бәхетле, кылач җәеп көтәр әнием бар. Сөенечем минем тау хәтле. Һәр кайтуымда саулыгы кушкан кадәр ниндидер яңалыгы белән мотор аптыратырга ярата әнкәй. Олы юлдан шактый ерак, һәр ягыннан урман эчендә кышлар моңына күмелеп утырганга Сандугач оясы дип исемләнгән авылыма тәгәрмәчле кибет, ягъни сәүдәгәрләр генә килеп чыкмаса, яңа әйбер сатып алып өлгермәгән әнкәй һич югында өйдәге ниндидер бер нәрсәне урыннан күчереп булса да куя. 8нче дистәне ваклап барса да, Худайның рәхмәте матурлыкка, яңалыкка омтылып, иртәгә үләм дип яшә, гомерлеккә дөнья көтеп яши. Аңлыйм, һәр бала үз әнисен мактар, зурлар, шулай зурларга язсын. Күбрәк әниләр газизләренең рәхмәтен ишетеп яшәсен иде әле. Нинди сөенеч бит әнкәңне зурлау. Yazılar җитмичә берәү ачылмас, әнине күрми сагыну басылмас. Айларда гына читтә йөрсәм дә, әнием бәгырем һәр чак исемдә. Әнием, кайгырма берүк, bir kengәшең исемдә. Шатланам әни, чак кына сине күреп калсам да төшемдә. Барыр юлымда изге теләгең күтәрә мине, әни беләмен җырыма кушам, рәхмәтемне таратсын диеп бар хәсрәтемне. Әнием, әнием, кайгырма берүк, һәрбер киңәшең исемдә. Шатланам әни, чак кына сине күреп калсам да төшемдә. Сиңа карасам, күңел куана, авыр чагымда өмет уяна. Һәр чак җырымда әни булырсың, җылы чагым булып калырсың. Әнием, әнием, кайгырма берүк, һәрбер киңәшең исемдә. Шатланам әни, чак кына сине күреп калсам да төшемдә.
яшенә җитсәм, әнкәй бу сүзне 70-кә җиткәнче әйткән иде. Менә, сөбханалла, 80-гә җитеп килә икән. Ходай күпсенмәсен бүрек аның елларын. Сугыш вакытында чабата һәм тула ыйыкта язгы бызлы кар суларын ерып, Бүздәк станциясыннан бәләкәй шона белән колхозга симәнә ташыган тол солдаткаларның берсе була Ләбүдән әнәем. Һәр сәфәр алдыннан бирнә сандыгын ачып, кадерле, яшьлек изләре салынган бизәкле, шигүле, суккан әйберләрен куенына кышып, тын гына утыра иде дә. Оннары затлырак тыйлганнарындыр инде сайлап, шигүле бәйләм, суккан әйберләрен бәләкәй арбага төреп салып, башка хатыннар белән бергә юлга чыга иде дип искә ала әнкәй нәнәйне. 7-8 яшьлек кыз истәлекләрендә шулай калган ул еллар. Әнисе өчен бу сандыктан алынган һәр яшьлек истәлегенең никадәр кадерле булуын да соңрак бәяли. Сугыш барында тигезле дигәннәр. Кем ни кичергән, бар да сугыш исәбенә киткән. Сукыр лампа яктысына ай нурларын кушып шигү чиккән нәнәемнең үз йортына җан җылысы бирәсе шигүле сөлге аш яулыклары кемнәргә хезмәт итте икән. Гомере кыска булды нәнәемнең. Югыйсә, аның акыл зирәклеге, яхшы хәтере авылым тарихы, аның кешеләре турында байтак тирән язмыш сәхифәләре бүләк иткән булыр иде безгә. Кар дими, яңгыр дими, сугыш авырлыгын юкка иннәрендә тарту, көне-төне колхоз эшендә бил бөгү, уймак кадерлегенә гәүдәле нәнәемнең саулыгын нык какшаткан иде. Ләкин башта аяклары, оннан куллары тыңламас хәлгә килгәч тә, җимеш бакчасына бәләкәй эскәмия куйдырып, бер генә җиләк җимешне дә җиргә төшерми, әнкәйгә кышкылыкка кайнатма, карлыганлы, шияле майлар ясап куярга ярдәмләшә иде. Әй нәнәем, синең үрнәкле тормыш юлларының йомгагын үз гомеремдә бик күп тапкырлар сүтеп чыгмыйм да, шул кадәр сабырлык, эшке көч барлыгына сокланып, тормышта синең кебек, әнкәем кебек сабыр булырга кирәк бит дип үземә көч алам. Кабат кайдан бала чакка, татлы вакыт үткән якка. Ышанмаслык кызык чаклар, ләкин узган ул вакытлар. Карт әнием сүзләре, мәгънәле әйткәннәре. Карт әнием я көйләт, миңа матур бер әкият. Энәдәр бармагында ялт-йолт күренеп тора. Партинәем оста иде, мине тиз йоклата иде. Иртәләре йомшак кына тор йокымаш әйтә иде. Карт әнием сүзләре, мәгънәле әйткәннәре. Рәхәттә, кызганычта, балачагым бик еракта. Миңа кабат ул күренә, кайт инде әзгә генә.
сүзләре, мәгънәле әйткәннәре бар тәниемгә көйләт. Миңа матур бер әкият, энәләр бармагында ялт-йолт күренеп тора. Тәнием сүзләре, мәгънәле әйткәннәре бар тәниемгә көйләт. Миңа матур бер әкият, энәләр бармагында ялт-йолт күренеп тора. Бар тәнием, бар тәнием. Нәнәй, әнекәй, сезнең кебек булыр өчен язмышларыгызны кичергә кирәкме икән дип сорау куям. Шул бәләкәч кенә матур изге күңелле нәнәемне исемнән чыгармый гына, әнкәем дә гомер йомгагын тыйнак кына чарный бара. Зур инде ул йомгак. Анда әнкәй күргән кичергәннәр генә түгел, ул белгән истәлекләр, хатирәләр дә байтак. Әмма еллар агышында шим каралыгын жуя төшкән күзләре белән яратып сынап караган шаян, җылы карашын кулларының йомшак кагылуын тоям. Менә уемда аның итәгенә ятып, иркәләнеп тә ятып алам. Ул мине шаяртып, тиргәп, аркамнан кага. Сабыйлык сакаулыгым белән көлдергән сүзләремне кабатлап ирештерә. Мин әле бик бәхетлемен. Мин һаман бала, әнкәем исән, Аллага шөкер. Бик кадерле булган гомеремдә иң кадерле кешем әнием. Аның изге теләкләре белән уй-хисләрен тоеп яшәйм. Күңел күзе алдан күрә аның, әниемнең сүзе кил дөрес, аның изге теләкләрен уйлап, уза минем һәр чак көн күреш. Әниемнең назын тоеп яшәйм. Рәхәт миңа әле дә әни бар, аның елмаюлы йөзен күрсәм, онытыла барлык борчу-зар. Яратуым шиксез, әни, сине, гомрем буе сиңа рәхмәтле, сау-сәламәт булып, озак яшә. Синең белән мин бик бәхетле. Әниләр күзе, иң матур күзләр, әниләр сүзе, иң назлы сүзләр, әниләр күзе, иң матур күзләр, әниләр сүзе, иң назлы сүзләр. Sirdaş, inişke gönül, in saf huzur yürek, in kaynar süt, in izgi tilek, inişke gönül, in saf huzur yürek, in kaynar süt, in izgi tilek.
бәхет баралар булган иләрдә яшәү яминсез биргән бит безгә әниләр рәхмәт мең рәхмәт сезгә яшәү яминсез биргән бит безгә әниләр рәхмәт мең рәхмәт сезгә Sizga yaşav yaminsiz birgan bit bizga Anilar rahmat men rahmat sizga Anilar rahmat men rahmat sizga Гади генә әнкәемнең балаларыма да мирас итеп калдырырлык матур сыйфатлары бар. Гомер итеп, урам ягына чыгып утырмады ул. Кеше сөйләмәде, гайбәт таратмады. Андый шөгыльлеләр белән уртак сүзе дә булмады. Авыз күтәреп кычкырып көлмәде. Гомумән, оныкларының балалык кылынышларына сөенгәндә генә аның йомшак кеткелдәве ишетелә. Халат киеп урамга чыкмады. Күрше апаның шуар бизәкле халаты өстеннән бүтән булган төймәләрен, брошкаларын тагып каядыр китеп баруын күргәндә дә, башын иеп кенә елмаеп куяр иде. Яратмады ул халатны. Кирле күлмәк тә кимәде. Кирләрен әле дә кул белән пак итеп юып элә. Сезнең ул автоматыгызда тузаны да, порошок исе дә бетми дип, чит ил машинасы тырышып ышкып юган кирләрне саф һавада җилләтми өйгә кертми. Эшке табыннарына йөрергә яратмады. Алай да төн йокламый туй табыннары әзерләүләре шиксез яшиде. Аралашып яшәгән һәр гаиләдә 8 бала иде бит. Әнкәй әле дә кунакчыл. Ялгыз яшәсә дә капка ябылып тормый. Шөкер. Аны хөрмәт иткән күршләремә, авылдашларыма да мең рәхмәт. Мин аңладым. Күптән барган юлым тик шулай да сиңа баламын. Әнкәй, бәгърем, тик син генә һаман минем өчен утта янасың. Аңладым мин җирдә күп нәрсәне, тормыш сынаулары сер түгел, кулыңдагы каткан сөйләрне алгансың син беләм тир түгел. Орлык хәтле уңышларың минем була синең таудай шатлыгың, моңгай сырларыңда укыймын мин аналарның авыр язмышын. Көмеш чәчләреңнең хакында да инде килеп әнкәй төшендем, әйтте аны башта ак булып ялтыраган бер чәч бөртеге. Бу дөньяда төрле хәлләр бардыр. Шаккатмыйбыз инде заманга, тик бар әле җирдә илаһи зат. Изгелекне иман итүче, барлык авырлыкны иңгә салып сабыр гына дөнья көтүче. Эй, дөньяның гамсез балалары, сылтанмагыз тыгыз заманга, йөрәкләрдә һәр чак урын булсын безгә яшәү биргән анага.
Ясынайда шулай Турмушларда бірге Бәхетләргә сөйнеп яшәргә Ойын шакларында Булгандыр шул әнкәй Кичер инде, кичер син безне Сабыйларым дүйіп, азизләрім дүйіп Үстергәнсең әнкәй син безне Сабыр канатларым биргән Ходай сиңа Гомер сукмакларың үткәндә Ясынайда шулай Тормышларда бірге Бәхетләргә сөйнеп яшәргә Күзләрендә синең гомер агышлары Балам диеп безне назлыйсың Яшьләрең сорап килсәгәнкәй сиңа Ни әйтсәк тә безне аңлыйсың Ясынайда шулай Тормышларда бірге Бәхетләргә сөйнеп яшәргә Бәхетләргә сөйнеп яшәргә Бер каләм төрткәч, сүзе дә табыла. Бер генә хәлне язып үтәрмен дигән идем. Яңгырашлар ярата дидем бит әнкәем турында. Шулай итеп, чираттагы ялда туган өемә кайтып кергәч, олы якның түр башында кукырайып утырган бер савытка күз төште. Ап-ак буяуга буялган, аның өстенә яшел белән саф татарча милли бизәкләр төшерелгән бу савытны танымас идем дә, эчендә үз төсе калган. Бакчада утырган тишек, ком шүлмәк иш бу. Әйе, Сергей шүлмәге, ди әнкәй. Сузып кына мине тагын да тирәнрәк аптырашка салып. Ямадым да буядым, менә дигән гөл савыты булды ди. Үзе булдырдым бит дигәндә елмая. Әнкәйемнең талгын гына тавышы йөрәктә калган, авылым эчендә авыр елларга алып китте. Бик элек безнең авылга Сергей исемле бер урыс кешесе килеп чыга. Репрессияга эләгеп, безнең кырыс табигатьле, әмма һәр мизгелдә гүзәл якларга сөргенгә юлланган инженер була ул. Чынбарлыкта бик шәп оста булган. Безнең якларда су тидерү белән чатнап ябыша торган кызыл балчыкны күреп, шактый вакыт монда кәсеп итеп, халыкка савыт саба әвәләп көн күргән. Күрше-тирә як авылларга да бу останың даны барып җиткән. Савыт сабага кытлык заман, сөт азыкларын сакларга иң кулайы ком шүлмәк булган чорда бу як кешеләре Сергейнең кулыннан төшкән савыт сабага кинәнгән. Бөек Ватан сугышының афәтле еллары узуга,
кайсыдыр якларга китеп югалган инженерның таг бер матур эше өлкәннәр хәтерендә яши. Сугыштан соң районда иң беренче булып безнең авылда радио сөйли башлый. Ул авыр елларның якты бер шатлыгын да авыл халкына сөргенче Сергей бүләк итә. Уста урыс кешесен язмыш сукмаклары кая алып киткән, кем һәм кайда аның нәсел дәвамы, кем белә. Үзе дә күптән гүр ияседер инде. Әмма ләкин ул әвәләгән шүлмәк кенә бер гасырга якын инде исән. Гаҗәп. Без инде затлы фирмаларның саллы хак торган кәстрүлләренә ияләндек. Әулайда өй түрендә ком шүлмәк корсагын киереп утыра. Борынгыдан калганы иң яхшы очракта музейга эләгеп исән кала. Ямаулы корсаклы бу ком шүлмәк тә моңарчы искелек калдыгы булып, тишеклегеннән гәрләнеп чыланда утырды. Кунак килгәндә аны арырак, күз алдыннан ераккарак яшергән бездер мөгаен. Менә йолдызлы сәгате җиткән ләбаса. Сергей шүлмәге. Искелек калдыгымы? Әллә безнең күңелләр иртәрәк картайганда сукрайган? Әнкәй шул кыйммәтне күреп, алга чыгарып куймаса, юкка чыгар иде бәлки. Бүген без ачкан тарих битендә мәңгелеккә бикле калыр иде. Рәхмәт, әнкәй. Чираттагы тапкыр бүләк әзерләп, инде балаларыма сөйләп куйган, күңелемнән фақат әҗәл генә жуйдыра алырлык истәлекләр биргәнең өчен рәхмәт. Рәхмәтлек бирүче байлык бит ул буыннар бәйләнеше. Нәнәйемнән әнкәйемә, аннан миңа, балаларыма. Күзләреңне төбәп еракларга, әни безне син бит көтәсең. Беләм инде, әни сагынасың, көтәсең син кичен, иртәсен. Күз нурыңны төбәп еракларга көтәсең дә, әни көтәсең. Балаларың канатланып очты, үзләренә дөнья көтәсе. Уйларымда әни гел янда син, киңәшләрең белән яшимен. Күзем ачсам иртән саулык телим, тынычлыкка телим кичен мин. Мин үзем дә ашкынамын сиңа. Күз нурым син минем әнием, сагынуым сине әни шиксез, кайтыр көннәремне саныйм мин. Көт син безне тәмле чәең белән, кылычларың җәеп каршыла, минем өчен олы бәйрәм шушы, шатлыкларым синдә ачыла. Nur kebek, iң татлы җимеш кебек, сакландырып каратырдай, сайрап торган кош кебек. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы, күңелләргә мәңге сүнмәс, матурлык таратучы. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы. Син яз кебек, әнкәем син яз кебек, күңелкәең аллы гөлле, чәчәкле ялан кебек. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы, күңелләргә мәңге сүнмәс, матурлык таратучы. Гөлләргә тиңем сине, барсы да яратучы.
кояш кебек жер йөзендә юктыр тиң. Кадерлеләрдән кадерле иң якын кешем бит син. Гейләргә тиңем сине барсы да яратучан. Күңелләргә мәңге сүнмәс матурлык таратучан. Гейләргә тиңем сине барсы да яратучан. Күңелләргә мәңге сүнмәс матурлык таратучан. Гейләргә тиңем сине барсы да яратучан. Күңелләргә мәңге сүнмәс матурлык таратучан. Гейләргә тиңем сине барсы да яратучан. Күңелләргә мәңге сүнмәс матурлык таратучан. Күңелләргә мәңге сүнмәс матурлык таратучан. Яктылык таратучан. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз. Әле сез әле дә әнкәй, син бар янымда исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Диләфрүз гәзитеннән Алсу Тухватуллинаның мәкаләсе алынды һәм Фәнис Яруллин, Гөлфия Гыйзатова шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Гүзәл Әхмәтова башкаруындагы Рәхмәт әни исемле җыр, Рим Хәсәнов башкаруындагы Куарт әнием, Фердинанд Салахов башкаруындагы Рәхмәт сезгә әниләр, Зөлфия Шакирова башкаруындагы Рәхмәт әнкәй, Әлфия Асхамова башкаруындагы Әнкәем исемле җырлар бизәде.